Исәнмесез, бөгелмә вакыйгаларына Хаят онлайн сәхифәсендә атналык күзәтү ясарбыз. Кемерова, без сезнең белән. Россия Федерациясе президенты указы белән 28 мартта илдә матәм көне игълан ителгән иде. Кемерованың Зимняя вишня сәүдә күңел ачу комплексында чыккан янгында һәлак булган кешеләрне искә алу чаралары Татарстанның барлык районнарында оештырылды. Бөгелмәлеләр дә Кемерова халкының кайгысын уртаклашты. Ярослав Гашек урамында урнашкан балалар мәйданчыгына чәчәкләр бәйләме алып килделәр. Матәм көнендә халык үзәк мәйданда җыелды. Йөзләгән кеше кулында чәчәкләр, акшарлар, күзләрендә яшь иде. Һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар, күккә акшарлар очырдылар. ел Татарстанда волонтерлар һәм иреклеләр елы дип игълан ителде. Шул уңайдан республика яңадан эшкәртү бөтен Россия эко-марафонына кушыла. 1 апрельдән макулатура тапшыр, агачны коткар акциясе старт ала. Ул элеккеге макулатура җыю традициясын торгызу һәм табигать ресурсларын саклап калу максатында оештырыла. Әлеге чарага Бөгелмә авазы да кушыла. Безнең девиз: макулатура тапшыр, ауру балаларга ярдәм ит. Эко-бокслар инде үз урыннарын алды. Битараф булмаучылар макулатураны Карл Маркс урамы 32-нче йорт адресы буенча урнашкан редакция бинасындагы махсус капларга калдыра ала. 27 март халыкара театр көне. Шул уңайдан Бөгелмә шәһәренең Алексей Баталов исемендәге Рус драма театры актрисасы Ләйсән Хәбибуллина Тантана республика фестиваленә чакыру алды. Ләйсән тумышы белән Карабаш бистәсеннән кечкенәдән артист булырга хыяллана. Марадына ирешә. Иҗат юлын әле күптән түгел башлап җибәргән Ләйсән тамашачыларның хөрмәтен яулап өлгергән. Ул үзгәреш остасы, хатын-кыз, ир-егет рольләрен бик оста башкара. Соңгы премьера «Сотворившее чудо»да Ләйсән әпә кызны уйный. Тирән эчтәлекле спектакль. Яшь актриса белән әңгәмәне сез Бөгелмә авазы сайтына кереп укый аласыз. Менә ичмасам кызлар, җыр, бию, кул эшләре, аш-су осталыгы, КВН һәм хәтта футбол. Татар мәдәният үзәге сәхнәсенә чыккан кызлар нәрсә белән генә кызыксынмый. Барлыгы 7 кыз бала Нәүрүз гүзәле исеме өчен көч сынап карады. Араларында укучылар да, студентлар да бар. Конкурсантлар жюри әгъзаларын көлдерде, елатты, илһамландырды, аш-су белән сыйлады һәм шак каттырды. Кызларның һәр кайсы мактауга лаек. Нәүрүз гүзәле исемен быел лицей интернат укучысы Энҗе Садриевага бирделәр. Сөт җитештерү күләмен арттыру моның өчен Бөгелмә хуҗалыклары нәрсә эшли? Язгы ташуга әзерлек, быел елга ярларыннан чыгып ташырмы? Бөгелмәдә Идел йорт фестивале гөрли. Артистлар тамашачы алдында сынау тота. Булар хакында сез Бөгелмә авазы сайтына кереп укый аласыз. Безнең белән булыгыз. Кабат очрашуга кадәр.